Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы һәм иң беренче чиратта сезне зур бәйрәм туган тел көне белән котлыйсыбыз килә һәм булачак темалар хакында. Бар күңеллелек бүтән дөньяда бар бер ям бүген. Без сәне мотор итеп шушы мотор көндә, кояшлы көндә бәйрәм итәбез. Габдулла Тукай һәйкәле янындагы шигырь бәйрәме тантанасында Рания Абдрахманова булып кайтты. Язучы, рәссам, театр төркеме. Хисләр бик катлаулы, шатлыклы да бер яктан. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясын алучылар белән Хайгел Бәдретдинов аралашты. Татарстанга күпләп ялган атланма ялып керәләр. Үзенең составын тикшергәч, составында инде үсемлек мае кушылганы билгеле була. Ни өчен быел Курбан бәйрәмендә һәрбер сарыкны тикшерәчәкләр. Бүген Россельхознадзор оешмасы тагын нинди мәсьәләләрне күтәрде. Тулырак Руслан Сундинов. Зәйдә гемодиализ үзәге ачылды. Ул нинди мөмкинлекләр бирә? Жулда жүрү бик авыр булды, конечно. Җирлек кешегә жул бик начар. Сыйфатлы медицина хезмәте турында Гөлназ Гыниятова. Яздан айры булмый Тукайны, язда килгән, язда ул янган. Язы киләчәге барлар ничек китсен, ничек югала алсын дөньядан. Казан үзәге бүген шигъри аһәнгә күмелде. Татарстанда туган тел көне. Тукай туган көндә ел уза торган шигърият бәйрәме 26 апрельнең бизәге. Бүгенге бәйрәм мизгелләре Рания Абдрахманова репортажында. Тукай бакчасында бүген кояш килә, милли көйүни, татар җәмәгатьчелеге һәйкәл тирәсен гөл чәчәкләргә күмә. Алгы сафта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия президенты ярдәмчесе Анатолий Серышев та Казанда. Тукай һәйкәле алдында баш ию шәхескә дан күрсәтү, җитәкчелек, депутатлар да, зыялылар, мәктәп укучылары барысы да бүген шагыйрьгә җан атып килгән. Халык туган теленә, гореф-гадәтләренә тартыла. Бүгенге көндә 173 милләт халкы яши Татарстаныбызда. Тукай әйтмешли, безнең кояш батса да вакытлыча гына баткан. Ә бүген күрәсезме, нинди кояшлы көн бүген. Димәк, безнең көннәр якты булачак. Тукай кояшы бүген татар җәмәгатьчелеген шагыйрьнең опера театры янындагы һәйкәленә дә чакырып китерде. Мөһим түгел, нинди шырдату, татар булып гомер итү кирәк. Тукайның шушы безнең халыкка, безнең милләткә булган өмете бүген дә ул безнең күңелебездә һәм әлбәттә киләчәктә яшәргә көч бирә. Уфа күрә, ул Тукайны күрә аны еллар үтәли. Елмаеп, сабыйдай бер катлы, бер шулай яшәгән адәмнәр. Милли ансамбльләр тантанага тагын да бәйрәм рухы стим. Җыр бию белән үрелеп барган шигъри чарада Тукай премиясе лауреатлары да катнаша. Гомумән биек шагыйрьгә баш ияргә дип милләттәшләребез кайдан гына килмәгән. Тукай ул бинеке. Ул һәр вакыт башкорт шагыйрьләренең, язучыларының остазы булган. Мари илендә яшәүче татарлар Тукайны онытмый инде, Тукай телендә сөйләшә һәм Тукайга багышланган чаралар да уздырабыз инде. Ришат Шаһиев бәйрәмгә гаиләсе белән килгән 5 яшьлек кызының кечкенәдән үк татар рухын сеңдереп үсүен тели. 2 яшьтән микән аны җылда менә монда алып киләбез. Шу ияле шатырсын белә торсын, әйме кызым, белә үстән Тукайныкы микән. Туган тел, има тур тел, эркәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркала. Кукмара районы укытучылары да шәкертләрен Тукай шигырьләре белән тәрбияләү яклы. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле җин һәм бар. Барысы юксыз, булганы юк, аларның булганы юктыр. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер шишмә бар якын безнең авылга. Бүген шагыйрьнең туган көнен илебезнең башка шәһәрләрендә дә бәйрәм итәләр. Бу кадрларда Түбән Кама, Чаллыдагы, Мәскәүдәге бәйрәм мизгелләре. Без бик горурланабыз. Чөнки безнең рухиятыбызның символы булган Габдулла Тукай бар. Гомумән бәйрәмгә килгән халыкның кайсына гына мөрәҗәгать итсәң дә, һәрберсенең телендә Тукай юллары.
Җиктиреп бар ат Казанга киттем топтыра карап. Чоптыра атларны күчер. Қалап дип язған Тукай. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә, искәндә бәйрәм көн җиле. Ансы да сөйли тагын бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бүген чыннан да Габдулла Тукай һәйкәле янында чын бәйрәм иде. Һәм без дә милләттәшләребезне әлеге туган тел көне белән тәбрик итәбез. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов туган тел көне уңайыннан Татарстан халкына мөрәҗәгатен юллый. Тукай әсәрләре туган җирне һәм татар телен ихлас ярату хисләре белән сугарылган. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле дигән юллар чын мәгънәсендә бөтен дөнья татарларының милли гимнына әверелде. Габдулла Тукай төрле халыклар мәдәниятенә иҗади юллар ачып, татар халкының рухына канат куйды дип котлау сүзләрен юллый президентыбыз. Рөстәм Миңнеханов татарстанлыларны социаль челтәр аша да котлады. Инстаграмга бөек шагыйрь Габдулла Тукайның балачак һәм үсмер чоры турында видеоролик урнаштырылган. Эй күк, җанымны ал, ләкин зинһар, шөһрәтемне алма. Минемчә онытылган, ташланган булу үлүдән яманрак. Мин үлсәм дә, гаҗиз исмем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Мин сиңа үземнең яратуымны сөйләдем. Милләтем, мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Әдәбият һәм сәнгатькә үзеннән зур өлеш кертүчеләре бүген Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләген алучылар билгеле булды. Беренче тапкыр аны Казан Эксподагы Илһам Шакиров исемен йөртүче концертлар залында тапшырдылар. Алар романнар яза, рәсем ясый, татар музыкасын дөньяга таныта, сәхнәдә онытылмаслык образлар булдыра. Татарстан президенты кулларыннан республиканың иң дәрәҗәле бүләген алу шатлык та, җаваплык та, яңа үрләргә илһам да. Татар моңы яшәгәндә милләт яши. Әле берничә ай элеккенә Татарстан президенты Казан Экспода төзеләчәк яңа концертлар залына Илһам Шакиров исемен бирү турында хәбәр иткән иде һәм менә берничә ай үтте, зал әзер һәм иң беренче эш итеп ул республиканың иң дәрәҗәле чарасын Тукай премиясын тапшыру тантанасын каршы ала. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны чакырабыз. Татарстан президентын 3000 кеше алкышлый, нәкъ шул кадәр кеше сыйдырышлы зал бу. 8 медиа экран үзгәртеп корырга мөмкин булган трибуналар, ут, тавыш, декорацияләр югары дәрәҗәдә. Аэропортка алып Габдулла Тукай исемен кушты. Бу залга без Илһам Шакиров исемен куштык. Игелекле сәгатьтә булсын, уңышлылар булсын, бергә рәхәтен күрергә насип булсын. Надир Әлмиев, Татарстан һәм Россиянең әйдәп баручы рәссам һәм графига Тукай, Дәрдмәнд, Равил Файзуллин һәм башка дипләрнең иҗатын ул үзенә генә хас җылылык белән җанландыра. 70тән артык китапка сурәт, афорт, граффитилы карандаш, акварель техникалары остасы, ярты гасырлык хезмәтнең уңышы, милли тәрбия нәтиҗәсе ди. Самообразование, самодостижение килгән. Тукай стремился к этому очень трепетно, он относился к русской литературе и культуре как таковой очень внимательно. Вот от этого надо отталкиваться, потому что это конвергенция культур. Язучы Тәлгать Галиуллин эшендә гаилә терәк Тукай премиясын тапшыру тантанасына ул тормыш иптәше белән килгән дәрәҗәле бүләкне бер юлы эш әсәре өчен ала. Хисләр бик катлаулы, шатлыклы да бер яктан. Икенче яктан бик борчылдык та инде менә бирек тә тормыш иптәшем Фәүзия төннәр җыкламады. Айдар Файзрахманов та бүгеннән олы бүләк иясе 20 ел татар фольклор музыкасын ул бөтен дөньяга таныта. Әлбәттә, минем кыйблам бар, шушы кыйблага, бу кыйбла ул минем татар милләтенә, үзебезнең халкыбызга хезмәт итү, мин шушы юнәлештә эшләячәкмен һәм инде иң мөһиме булган көндә эшләгән эшне дөнья күләм дәрәҗәдә башка милләтләр алдында матур итеп күрсәтә белү кирәк. Ә менә алар өчен сәхнә яшәү рәвеше. Камал театр артистлары Искәндәр Хайруллин, Радик Бариев һәм Люция Хамитова, шулай ук Тукай премиясе лауреатлары. Татар сәнгате үсешенә онытылмас образлар аша зур өлеш керткәннәр өчен бу уртак хезмәт нәтиҗәсе диләр. Бәлки менә шул безнең уртак җимешләребез, спектакльләребез тандемда эшләү, артистларга килгәндә безнең барысы да иң шәп артистлар безнең театрда. Бүгенге көндә театр исеменнән без лаек булдык. Икенче елларга Алла безнең артистларыбыз шуңа лаек булырлар. Бу
Бүләк бу шәхсән без ишебезгә түгел, бу бүләк бу безнең газиз Камал театрыбызга зур бүләк дип саныйбыз. Бер юлы 4 лауреат концерт һәм котлаулар тантананы алар туган тел белән тәмамлый. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Туган телне ничек сакларга, татар әдәбияты һәм театрын ничек үстерергә бүген Татарстан президенты иҗат әһелләре белән очрашкач шул сорауларга җавап эзләделәр. Мәдәният тармагына кадрлар әзерләү мәсьәләсе хакында да фикер алыштылар. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы вәкилләре иҗатны цифрлы системалар аша популярлаштыру турында сөйләде. Чарада татар телендәге даими матбугатка ярдәм итү, таналган татарларның исемнәрен мәңгеләштерү турында да сүз булды. Рөстәм Миннеханов әлеге мәсьәләләрне уртак көчләр белән хәл итәргә тырышырбыз диде. Бүген туган тел көне уңайыннан Казан үзәгендә «Мин татарча сөйләшәм, мин татарча яшим» дип исемләнгән зур чара үтте. Оештыручыларның максаты шәһәрдә татар телен алга сөрү, аны яшьләр арасында популярлаштыру. Монда төрле чыгышлар, альтернатив музыка яңгырый. Тяжело с татарским антипремиясын һәлмә токталарда татар телен кулланмаган өчен Казан Экспо күргәзмә комплексына бирделәр. Шул рәвешле дәүләт теле татар теленә битараф булган оешмаларга игътибарны җәлеп итәләр. «Мин татарча сөйләшәм» акциясендә катнашырга Казаннан тыш Татарстанның төрле районнарыннан да килүчеләр бар иде. Монда без нәтиҗәләр ясыйбыз төрле бәйгеләргә. Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп узабыз үзебезчә. Бүгенге мероприятиянең әһәмияте миңа калса нәрсәдә? Бу мероприятиягә килә күбесенчә яшьләр. Мин бу чарага елда киләм һәм сагынып көтеп алам. Менә бу елда инде кайчан мин татарча сөйләшәм җитә икән дип көтеп торам. Туган телен кадерләгән халык кына кадерле була диләр бит. Менә шушы Тукай бәйрәмнәрен һәр вакыт көтеп, яратып көтеп алабыз. Мин татарча сөйләшәм. Водород энергиясен кайда кулланырга мөмкин, акыллы датчиклар нинди файда китерә ала? Бүген хөкүмәт йортында соннар һәм фәнни терминнар телендә сөйләшәләр. Биредә Татнефтехиминвест холдингның директорлар советы утырышы узды. Илнең төрле төбәкләреннән җыелган компания вәкилләре Татарстан сәнәгате өчен яңа технологияләр тәкъдим итә. Талия, ты уже ту одежду сняла, да? Такая красивая была вчера. Но сегодня тоже красивая. Вчера очень красивая. Бүгенге очрашуда төп сүз кием алыштыру турында түгел иде әлбәттә. Предприятиеләрдә технологияларны алыштырып яңарту турында сөйләшәләр. Төрле шәһәрдән килгән кунаклар үзләренең проектлары белән уртаклаша. Мәсәлән, Түбән Новгородның атом төш энергетика буенча белгечләре водород җитештерү өчен җиһаз тәкъдим итә. В результате мы получили... Аны куллану нәтиҗәсендә без водородның бәясен төшерә алдык. Килограммы $2,5 тирәсе. Сама идея очень интересная, потому что сегодня без водорода практически серьезных вещей делать невозможно. Иннополис резидентлары инде гамәлдәге җитештерү линияләрен нәтиҗәле итү алымнары турында сөйли. Мәсәлән, билгеле бер процессның цифрлы игезәген булдырып, аның ярдәмендә җитешсезлекләрне табарга мөмкин. Предлагается более верхнеуровневый анализ. Яңа система җитештерүдә кирәкмәгән артык гамәлләрдән арынырга ярдәм итәчәк. Бу чиратында чыгымнарны киметә. Моннан тыш сәнәгатьтәгеләргә җиһазларны күзәтеп торучы акыллы датчиклар тәкъдим итәләр. Табигатьне саклау проблемасы да күтәрелә. Мәсәлән, бөтен тирә-якны зарарлаучы полимер калдыклар белән нефтьне бергә эшкәртергә мөмкин. Нам очень интересны вот все эти вот новые нововведения, которые позволяют повысить эффективность, повысить безопасность, но и самое главное повысить доходность. Экспортка эшләүче сәнәгать өлкәсенә яңа ил күләм проектта ярдәмгә киләчәк. Кредит ставкаларын киметеп һәм субсидияләр биреп. Какое-то ограничение по сумме есть? Свыше 70 миллиардов, по-моему, там по проекту, стоимость проекта. До 70 миллиардов должна быть. До 70? Да. Выше нет? Цифр выше. Очрашу ахырында билгеләп үтүләренчә, ил күләм проект биргән мөмкинлекләрне һәм яңа технологияларны куллану зарур. Алар җитештерү күрсәткечләрен бермә-бер арттырачак дип президент. Лейтенант Фуллен Дмитрий Аринин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанга күпләп ялган атланмай кертелә. Чәчүлек орлыкларын хуҗалыклар тикшермичә генә утырта. Бүген Россельхознадзор оешмасы ветеринария идарәсе белән берлектә уздырган киңәшмәдә төп хилафлыкларны бетерергә өндәде. Бүген күтәрелгән мәсьәләләр буенча нинди чара күрәчәкләрен Руслан Хөснетдинов белде. Татарстанда язгы чәчү вакыты узган ел Россельхознадзор 1000 тоннадан артык орлыкны тикшерә, шуларның бер өлеше яраксыз дип табыла. Тик 30 хуҗалык яраксыз орлык чәчәргә дә куркып тормый. Менә безнең 30 хуҗалыкка предостережение бирелде. Аларга штраф салынмады. Безгә менә Россельхоз центрдан, Минсельхоздан килде информация. Алар тикшерелмәде дип, без аларның хәзер менә бөтенесен предостерегать иттек.
Җитештергәнне сатучылар барысын да уздырып җибәрә. Аеруча атланма ясаганда хилафлыклар күп икән. Үсемлек мае кушып ясыйлар дип белгечләр. Аеруча монда ялган май Мәскәү, Брянск, Самара һәм Башкортстаннан керә. Күпмедер хилафлыклар бар. Инде әйткәнемчә, күбрәк безнең башка регионнан керә. Мондай продукция аларның инде составына язылган була. Чиста май дип үзенең составын тикшергәч, составында инде үсемлек мае кушылганы билгеле була. Бүген бу мәсьәләләрне Россельхознадзор оешмасы үткәргән киңәшмәдә күтәрделәр. Аеруча болын һәм басуларда коры үлән, чүп яндыру очраклары бирши. Күпләрне хәтта штраф белән дә куркытып булмый. Басулар, бакчалар бар икән. Инде ташландык бакча ул кемдә була? Шул әби тора торгандыр, картлар тора торган җирләрдә. Аларга ярдәм итеп вакытында менә буларны тәртипкә китерсәк, республикабызда мондай начар пожар чираклары булмас иде. 10 көннән мөселман дөньясы изге ураза аена керәчәк. 11 августта Корбан бәйрәме быел мал шалу урыннарында ветеринария идарәсе контрольны көчәйтмәкче була. Быел Корбан бәйрәменә дип сатылучы сарыкларны җентекләп тикшерәчәкләр, чөнки аларның күпчелеге читтән керә, шуңа да алар авырумы, сау-сәламәтме, шуны ачык диячаклар. Руслан Судинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Халыкка медицина күрсәтү өчен яңа мөмкинлекләр булдырыла. Бүген Зәйдә амбулатория гемодиализ үзәге ачылды. Биредә җирле халык кына түгел, күрше Сорман районындагы бөер авырулы кешеләргә дә ярдәм күрсәтеләчәк. Моңа кадәр Зәйдә яшәүчеләргә атнасына 3 тапкыр Түбән-Кама шәһәренә йөрергә туры килгән. Бу исә ким дигәндә 60 километр һәм көненә 2 сәгать вакыт дигән сүз. Хәзерге мөмкинлекләрне Гөлназ Гыниятова күреп кайтты. Фәтхия Юсупова моңа кадәр терапия өчен Түбән-Камага бара торган була. Бу араны көнаралаш үтүнең ничек кыен булуын үзе генә белә. Жолда жүрү бик авыр булды, конечно. Там врачлар да әйбәт булды, ниләр дә бар, но жолны кешене бетерә. Җирле кешегә жол бик начар. Үзәкнең Чуар республика бюджетыннан 40 миллион сум акча бүленгән, ул тулысынча замана таләпләренә җавап бирә. Уңайлы шартлар булдырылган, 2 диализ залында телевизор, шәхси кулагчыннар, пульт белән идарә ителә торган кәнәфиләр. Дәвалаганда Япониядә җитештерелгән ясалма бөер аппараты кулланыла. Үзебезнең бергә шушында эшләп яшәгән кешеләребез мөрәҗәгате белән аларның тормышын көнкүрешен әз генә булса да җиңеләйтү юлыннан эшләнгән эшләр. Проект буенча диализ ясау өчен 7 урын каралган. Алга таба бу санны 11гә җиткәргә уйлыйлар. Үзәккә гомумән 66 кешене теркәп булачак. Бу Зәй һәм Сорман районнарында яшәүче бөер авырулы кешеләр дәвалана ала дигән сүз. Планируем набрать 4 медицинских сестры. 4 шәфкать туташын эшкә алачакбыз. 2 санитар инде эшли, докторыбыз бар. Мы этого ждали уже, ездили в Без моны түземсезләнеп көттек. Түбән-Кама белән ике арада авыру кешегә йөрергә кыен бит. Хәзер юл газаплары артта калды. Авырулар монда килеп атнага 3 тапкыр 4 сәгать дәвалана. Зәйдә Гөлназ Гыниятова, Дилә Бөрханова, Яңа Гасыр каналы. 40 квадрат метрлы торагың синең милек итеп теркәлгән икән, син хәерче пенсионер түгел. Димәк, ташламалы транспорт картасыннан колак кагасың. Хәерчеләрне яңача билгеләү башлау Татарстан өлкәннәренең кесәсен ничек югартта? Бу хактагы язманы Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Герой янында кунакта. Желаю, Борис Кириллович, с праздником наступающим, крепкого здоровья, долгих лет жизни. Борис Кузнецовны бүген кемнәр кытлады? Алия Хайретдинова. Яшь кына рускалары Казанга 6-нчы төбәкара конкурска җыелды. Без курыкмыйбыз, тиз эшлибез, ясыйбыз бөтен нәрсәне. Үз һөнәренең осталары кемнәр алар? Айсу Нигъмәҗанова белеште. Бүген Рөстәм Миннеханов Нина Мозер белән очрашты. Ул Мозер тема фигурлы шууны популярлаштыру һәм үстерүнең төбәкара иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе. Очрашуда Татарстанда тимер аякта шууны үстерү һәм моның өчен инфраструктураны булдыру турында да сөйләштеләр. Табиблардан киңәшләр дә алдылар, үзләренең проблемалары хакында җитәкчеләргә дә әйттеләр. Бүген Алабугада Бердәм Россия көннәре уза. Яңа автовокзал инде эшли, тиздән агросәнәгать паркы да ачылырга тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин район үсешенә нинди бәя бирде соң? Нияз Рахман дәвам итә. 50% будут размещены дети ясельной группы. Бу Алабуганың 4-нче микрорайонында 220 сабый йөрәячәк бакча, ул полилингваль булачак, республикада төзеләчәк комплексның берсе 2 катлы бинаны җәй ахырына кадәр төзеп бетерергә тиешләр. Анда балалар рус, татар, инглиз телен өйрәнәчәк. Балалар бакчасы партияның демография проекты буенча төзелә. Ул ачылгач бакчаларга чират бетәчәк, халыкны җылылык һәм кайнар су белән тәэмин итүдә дә яңалыклар бар. Алар турында Фәрит Мөхәммәтшин сөйлиләр. Яңа җиһаз куйганнан соң хәтта экономия башлаганнар. Иң мөһиме менә коммуналь тарифлар, җылы су һәм кайнар су һәм җылылык өчен
шушы модернизация аркылы елдан ел күтәрелми бер дәрәҗәдә бер урында тора. Халык аны күреп, сизеп, тоеп, менә район һәм шәһәр җитәкчелегенә үзенең рәхмәт сүзен җиткерә. Бүген Алабугада Чернобыль курбандарын искә алдылар, көн дәвамында һәйкәлгә чәчәкләр китерәләр. В основном они все вот послевоенные дети. Анда күпчелек сугыштан соң туган балалар киткән, армия хезмәтеннән соң баручылар да булган. Бүген Алабугалылар табиблардан һәм юристлардан киңәш алды, бердәм Россия көннәрендә халыкны 10 урында кабул итәләр. Алабугадан Нияз Рахман, Руслан Хөснетдинов, Лера Даутова, Яңа гасыр каналы. Казанда җиңү парадына әзерлек башланды. Танк училищесы студентлары, Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре, һава десант гаскәрләре тигез сафта бердәм атлап үтте. Әзерлеккә меңләгән хәрби чыкты. Җиңү бәйрәменең 74 еллыгын билгеләгәнчә мондай репетицияләр әле берничә тапкыр узачак. Майдалар шәһәр үзәгендә кабатнаячак. Бүген Советлар Союзы герое Борис Кузнецов кунаклар кабул итте. Аны якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән котларга бардылар. Бөек Ватан сугышы елларында ул Волховтан Берлинга кадәр барып җитә. Днепрны кичкәндәге батырлыклары өчен Кызыл йолдызга лаек була. Ветеран кунакларны бүген үз йортында лаешта кабул итте. Скоро должны прийти гости, которые в сегодняшний день должны побыть вместе за нашим круглым столом. Кунаклар өчен өстәлне Борис Кузнецов үзе әзерләгән, ашарга пешерергә ярата ул һәм бүген өй мәшәкатьләрендә дә хатынына булышкан. Һәр вакыттагыча ораторлык сәнгатен дә күрсәтә. Мы делаем все. Кунакларга бездә рәхәт һәм күңелле булуын телибез. Сый-нигъмәтләрен дә яратып ашасыннар иде. Кунаклар кабул итәргә яратабыз. Дорогой уважаемый Борис Кириллович, здравствуйте. Поздравляем вас с наступающим Днем Великой Победы. Борис Кузнецовны җиңү бәйрәме алдыннан беренчеләрдән булып котлыйлар. Аңа республика президенты исеменнән чәчәкләр һәм җылы сүзләр. Күкрәге тулы медальләр, алар аның батырлыгы хакында сөйли. Борис Кузнецовка 94 яшь герой исем алганда аңа нибары 17 була. Днепр өчен көрәш аның хәтерендә мәңгелеккә уелып калган. Победа не просто нам далась. Безнең батырлыкларыбыз юкка булмаган, без яу кырында ятып калучыларны да, аларның каһарманлыгын да хәтерлибез. Бүген республикада 38800 Бөек Ватан сугышы ветераны бар, шуларның 1233-е фронтта катнашучылар. Бурычыбыз дип без шулай уйлыйбыз. Ул сугыш турында бөтен истәлекне саклап калырга, балаларга, безнең оныкларга һәм буыннан буынга аны җиткерергә. Борис Кузнецов бүген бер төркем кунакларны озатып, шунда ук икенчеләрен каршылый. Нәкъ менә аралашу һәм игътибар аңа көч бирә. Алия Хайретдинова, Альбина Асылгараева, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Агач җимеше, кеше эше белән матур диләр. Бүген Казанда үз һөнәренең остасы дигән 6-нчы төбәкара конкурс итте. Анда нефть һәм химия өлкәсендә хезмәт куючы яшьләр катнашты. 50 кеше 3 номинациядә көчнаша. Чарага күрше Самара өлкәсе егетләре дә килгән иде. Осталарның эшен Айсылу Нигъмәтҗанов күреп кайтты. Һәр детальны җентекләп тикшерә. Менделеевскидан килгән Ринас Хикмәтуллинның максаты система эшендәге төгәлсезлекләрне табу һәм төзәтү. Һәм моның өчен гаять игътибарлы һәм сак булырга кирәк. Калибровка у стандартная операция, шуңа күрә без курыкмыйбыз, тиз эшлибез, ясыйбыз бөтен нәрсәне. Мы открываем вентиль. Эштә алган тәҗрибә ярышта да ярдәм итә. Максим Гордеев суны бер савыттан икенчесенә күчерә. Уңышка ирешү өчен эш тәртибен төгәл үтәргә кирәк. Мне нравится работать с техникой. Техника, насос, компрессорлар белән эшләргә яратам. Үз һөнәремнән канәгать. Шуңа күрә һәр көн теләп эшкә барам. Конкурсның тагын бер өлеше ул да булса теоретик белемнәрне тикшерү. Һөнәрнең үзенчәлегенә бәйле рәвештә сораулар саны аерылып тора. Ләкин шартлар бер, иң мөһиме тиз һәм дөрес җавап бирә белергә кирәк. Җитештерү вакытында килеп чыккан кечкенә генә ялгышлык та аяныч нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Шунлыктан гамәли өлешкә баллар күбрәк куела. В нашем конкурсе. Һөнәри конкурс булу сәбәпле гомуми балларның 40% теорияга калган, 60-ы гамәли этап өчен бирелә. Иң мөһиме катнашучыларның эшен күрергә телибез. Для этих участников это будет первой ступенькой, первым шажком. Монда килгәнче конкурсантлар үз оешмаларында җиңү яулаган. Хәзер республика этабы бу ярыш ул World Skills кебек дөнья чемпионатларында катнашуга этәргеч булып тора. Үз һөнәрләренең осталарын акчалата бүләкләр көтә, моннан тыш разрядларын да күтәрәчәкләр. Айсу Нигъмәтҗанова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.
Әйдә ТНВ конкурсының икенче турына иҗади эшләр кабул итү бара. Беренче этаптан узган катнашучылар хәзер үзләрен видеокамера каршында сынарга тиеш. Үзең белән таныштыру кирәк. Кадрда дип аталучы ролик 2 минуттан да артмасын, видеоматериалларны жюри бәяләячәк. Өстенлек үзенчәлекле роликларга бирелә, әлбәттә. Аларны безгә MP4 форматында җибәрү ул төп шартларның берсе. Эшләрне 30 апрельдән да соңга калмыйча экранда күрсәтелгән PR TNV электрон адреска көтеп калабыз. Чыгарылышыбызны спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Софинен дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Зенит волейбол ир-егетләр командасы шушы көннәрдә киеренке очрашуда җиңеп финалга чыгуга ирештеләр. Әйе, безнекеләрнең финалда көндәше Кузбасс командасы булачак. Алар беренче тапкыр финалга чыкты, шуңа күрә максатлары бик тә җитди. Ә менә безнең кызлар бронза медальләр өчен көрәшә. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Зенит Казан ир-егетләр волейбол командасы Россия чемпионатының финалында. Владимир Олекный җитәкчелегендәге коллектив ярым финалда факелны көрәштән төшереп калдырды. Алда безнекеләрнең көндәше Кемерово командасы. Зенит Казан 6 ел рәттән финалда чыгыш ясый. Беренче очрашуда безнекеләр факелны коры исәп белән тармар иткән иде. Ничек кенә булмасын, бу юлы үз паркетында уйнаучы көндәшләр Казаннан килгән кунакларга ансат кына биришергә җыенмады. Ләкин Зенит Казанга каршы тору мөмкин түгел иде. Довольны, что победили. Җиңү яулавыбызга шатман. Кай вакытта башкарган алымнар тиешенчә килеп чыга, ә кайчакта юк. Мондый хәлиткеч уеннарда ялгышырга ярамый. Зенит Казан командасы бу елда узган очрашудагы уңышны кабатлый алды. Нәтиҗә тагын 3-0. Вышли в финал. Без финалга чыктык. Бу бик тә кадерле күрсәткеч. 2 уен рәттән җиңү яуладык. Егетләр тырышты. Алда хәлиткеч уеннар. Безнең әзерләнергә вакытыбыз бар. Финалда казанлыларның көндәше Кемерово командасы тагын шунысы игътибарга лаек. Кузбасс үз тарихында беренче мәртәбә финалга чыкты. Әзерлек югары дәрәҗәдә дигән сүз. Очрашу 2 май көнне Казанда узачак. Әмінә Динамо Казан волейболчы кызлары бронза медальләр өчен барган көрәштә җиңелүгә дучар булды. Башкалабызда үткән уенда безнең кызлар Екатеринбургтан килгән көндәшләргә каршы чыгыш ясады. Паркет хуҗалары башта өстенлекне үз кулларына алды. Аннары төгәллекне югалтты. Ә моннан кунаклар оста итеп файдалана. Калган өлешләрдә Динамолар ничек кенә тырышса да, Уралчка уңышны саклап кала. Беренче уенда Екатеринбург клубы 3-0 исәбе белән җиңү яулады. Казанда тиздән җилкәнле спорт төре буенча зур ярыш үтәчәк. Казанда җилкәнле спорт төре буенча ил күләмендәге регата узачак. Анда 3 дивизионда көч нашыга җыйналар. Югары лига, премьер лига һәм балалар арасындагы ярышлар. Татарстан башкаласы мондый күләмдәге чараны беренче тапкыр кабул итә. Ул Татарстан хөкүмәте ярдәм белән оештырылган. Судагы бәйгеләр 23 майдан 2 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Лига оешканга 5 ел һәм шул вакыт эчендә ул ил күләмендәге иң зур регатага әверелде. Анда иң көчле катнашучылар җыела. Казанда узачак 3 этапта Олимпия уеннары призерлары, Европа, дөнья чемпионнары, Россия җилма командасы вәкилләренең килүе көтелә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе, җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аязучан булытлы һава. 18 градуска кадәр җыла. Республикабызның кайбер районнарында кичке сәгатьләрдә яңгыр явачак. Төнлә аталган көндез уртача тезлектә җил. Төн якын чыгышта һава шартлары әлләни үзгәрми. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелевскида явым-төшемнәр көтелми, кич белән температура 0 градуска кадәр төшә. Киләсе атнада температура бераз түбәнәя дип фаразлый синоптиклар. Төнья көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр явачак. Җил көнбатыштан уртача тезлектә исә. Көнья көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан булытлы һава. Температура 20 градуска кадәр җитә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава торышы уңай саклана. Көндә чыккан кояшның кадере бетә ди халык әйтемнәрендә. Шуңа күрә болытлы һәм салкын көннәрдә матурлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын. Доктор Оз федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Остеохондроз, бүсер, протрузия, умыртка баганасы авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Баш калабыз Казанда яңгыр явачак. 21 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 45%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллин идем. Күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.